Оларны уртак койгы берләштерде. Ул вакытта инде бар да күптән онытылган, сукмаклар айрылган иде. Кайчандыр бер-берсенә үлеп гашыйк булган, тормышларын башка ярлар белән күз алдына да китерә алмаган Шакир белән Хәниянең гомер күзләренә аяк атлаганда ялгыз каласылары башларына да килмәгәндер. Алда ни көтәсен беребез дә белми. Белсәк, үзебезчә булмаган җирләрен төзәтеп язар идек тә бит. Бер бәхетсез кеше булмас иде дөньяда. Мөгаен. Күз явын алырлык шибәр, озын тулымлы Хәниягә күзе төшкәндә Шакирның армия хезмәтеннән кайткан көннәре иде. Акрын гына моңлы көй сызып, чиләк кентеләрен асып шишмә юлына атлаган кызга шундук күзе төште егетнең. Шакир бер дә төшеп калганнардан булмаса да, армияга киткәнче кызлар белән аралашуны кирәк санамады. Узатып калса, барыбер көтеп алмас, 2 ел дигәннәре дә аз вакыт түгел бит, дип фикер йөртте ул. Булай үзенә дә тыныч. Минсез бу кызый анда нишли икән, дип йөрәк бузып ятканчы, әти-әнисеннән, иптәшләреннән килгән хатлар белән юанды егет. Әнә бит, мисал эзләп ерак барасы да юк. 2 хезмәттәшнең дә йөргән кызлары армиядан көтеп җиткерә алмадылар. Гафу ит, мин башка белән очраша башладым, дип 1-2 җөмләле хат кисәге юлладылар да, вәссәлам. Авыр булды да соң егетләргә. Кәефләре күтәрелгәнче ярты хезмәтләре үзеп китте. Ачуым бер килмәгәе. Салих исемлесе айруча да авыр кичерде. 2 тапкыр каешка үрелде бахыр. Әле ярый вакытында күреп туктатып кала алдылар. Юкса, аяныч тамамланасы иде хәлләр. Ул яктан Шакиргә тыныч булды. Кайткач та өлгерермен, миңа насыбы бер кая китмәс, көтеп торыр, дип шаяткан булды ул дуслар алдында. Менә бит, ул көн озак көттермәде. Исән кеше бер кайта ул, туган якның һавасы да саф, су буйлатып үскән таллары, күлендә йөзгән үрдәк каз тавышлары да күңелгә рәхәтлек бирә. Баһадир гәүдәле Шакирны яшертен хыяллар белән көткән кызлар байтак булып чыкты. Клубта янына әле берсе, әле икенчесе килеп, озатып куюын үтенде, әрсезрәкләре биюгә дә тартып чыгарды. Тик нигәдер ул кызлар арасында Хәния генә күренмәде. Юкса, Шакир аны һич шиксез хәтерләп калыр иде. Бүген чишмә ягына атлаган кызны беренче күрүе булды. Шибәр кыз, гүзәллегеңә таң калдым, исемеңне дә әйтсәң, бәхетле булыр идем, диде ул кызның артыннан куып җитеп. Ә син Шакир буласың, шулаймы? Диде Хәния сорауга сорау белән. Беләм, кызлар телендә синең исем генә. Минем телдә синең исем генә булыр иде. Әйтмисең бит әле исемеңне, диде егет үҗәтләнеп. Бүген кич клубка чык, исемемне шунда әйтермен, дип күз кысты кыз. Икесе дә кич җитүен зур түземсезлек белән көттеләр. Берсе бер эш белән шөгыльләнгәндәй итте, икенчесе башын кая куярга белмичә азапланды. Ничек тә вакытны уздыра алмадылар. Көткән кешегә озак тоела шул. Шакир тәгаен белә, әлеге кызны озата кайтачак ул. Озату гына түгел, киләчәктә хәләл җифетте булачак ул аның. Шундый татлы, дулкынландыргыч уйда узды егетнең көне. Менә алар капка төбендә йылдыз санап утыралар. Иң якты янган 2 йылдызга Хәния һәм Шакир исемнәре кушылды. Шушы көннән алар егет белән кыз буларак очраша башладылар. Араларына кереп бутаучылар да, аяк чалучылар да булды. Егет сүзендә ныктырды. Берәүгә дә араларын бузарга юл куймады. Хәниясен кыерсыттырмады. Сүзләр куйырганчы өйләнү җаен карарга кирәк дигән уйлар белән янды егет. Тик менә кесе ягына такыррак шул. Өйдәгеләр дә шул хакта әйтте. Бераз акча эшләсәң, кешечә туй ясап өйләндерер идек улым, дип куйды әтисе. Әллә төмән якларына китеп бераз эшләп кайтыйм микән дигән уйлар йокы бирмәде Шакиргә. 1-2 көн уйлаганнан соң Хәниясенә дә әйтеп карарга булды бу хакта. Ни хикмәт, ризалыгын бирде бит сигәне.
Син теләгәнчә булсын, Шакир, мин көтәрмен, исән-сау эшләп кайтырга язсын, дип поездга озатып калды кыз. Ләкин бу көн аларның озакка аерылышлары булган икән. Баштарак ике арада сагынычлы кайнар сәламнәр, ярату сүзләре белән сугарылган хатлар йөреп торды. Соңрак алар сирәгәйгәннән-сирәгәйде. Аннары бөтенләй килмәс булды. Кыз ни уйларга да белмәде. Шакирның әти-әнисе дә Хәнияне күргәч, гаепле кеше сыман читкә карап узды. Ә кыз бу хакта аларның үзләреннән сорарга базмады. Көне эш белән узса, төннәрен елап үткәрде Хәния. Шакир исеме теленнән төшмәде. Бик яраткан иде шул аны, артыгы белән яраткан иде. Җите кызыл тиз уңа диюләре шул була торгандыр мөгаен. Онут дип кенә йөрәккә әмер биреп булса икән ул. Көннәр дә, айлар да, еллар да узды. Шакирдан бер хәбәр килмәде. Кайтып та күренмәде егет. Аның хакында авылда белүчеләр булмады. Инде яшеңдә бара, юк кешене көтеп утырып булмас, гаилә җылысын тотып карарга кирәк, дип кенә тормышка чыкты Хәния. Бер-бер артлы балалары туды, тормыш вакытлары, мәшәкатьләре аны үз эшенә бөтереп алды. Малларын да, тавык чебешен дә күп асрадылар. Әнә шулар арасында онытылып, юаныч табып яшәде хатын. Кыскасы, күңелсезләнеп утырга вакыты калмады. Ире Фарис яхшы кеше булып чыкты. Какмады, сукмады, эшеп кайтып тавыш куптармады. Балалар йорт җир дип тырышып хезмәт куйды. Ике улларының берсенә айрым йорт җиткезде, икенчесенә әзерен сатып алырга ярдәм итте. Яшьләр үзләренчә яшәсен, картлык көнебездә үз көебезгә яшәп алыйк әле карчык, дия турган иде ире. Насыйп кына булмады шул. 65 яшьлек гомер бәйрәменә санаулы көннәр калып барганда, күзләрен мәңгелеккә йомды Фарис. Әллә авырып китте, әллә артык сөйенеп җибәрде шунда, белмәссең. Инсульт диделәр табиблар. Дөньяда яшәр көннәрен калмагач, әҗәлдән качып котылам димә. Балаларның үз тормышы болын кадәрле йортта бер үзе утырып калды Хәния. Җәй көннәрендә көндә ире каберенә йөрде. Көннәр суыткач сирәгәйтте. Инде куарда ятты. Зиратка кирип булмый башлар дип, бүген дә иренең каберенә юл тотты ул. Зиратта тагын кемнеңдер барлыгын ерактан ук шәйләде. Минең кебек җанына дава табып алмаучыдыр инде, дип уйлап куйды. Таныш та түгел дә кебек үзе кемнедер хәтерләткән дә төсле, аның да якыныдыр инде. Фаристан берничә адым читкәрәк кенә җирләнгән. Ир Хәниягә күз төшереп тә алгалый. Хәния кайтыр юлга кузгалды. Теге ир дә аның артыннан калышмады. Хатын шүрләде хәтта, артына борылып карап адымдарын кызулаткан булды. Теге әдәм тәки калышмый бит, эзенә үк бастырып бара. Кул сузымы гына ара калгач, Хәния, син түгелмәсең бу, дип эндәште ул. Хатынның өстенә кайнар су куйдылар менә. Бираздан калтырап уктышты. Әйе, үтә дә газиз тавышлы, йөрәгенең бер почмагында гына тын гына яшәгән яшьлек мөхәббәте Шакир иде бу. Ничә еллардан соң кайтып төшкән бит. Әти-әнисенең каберенә киләсе киткән. Юл буе өзек җөмләләр белән сүз алышты алар. Әңгәмә генә барып чыкмады. Берничә көннән Шакир Хәниянең ишеген какты. Кертер дип ышанып килгәндер инде. Кулында күчтәнәче дә бар. Хәния ирне чәйгә дәште. Алар озаклап сөйләште. Әллә ничә мәртәбә чәй яңартылды. Шакир хакында күп нәрсәләр белде хатын. Баксаң, төмәндә фажигага тарыган икән ул. Байтак вакыт урын өстендә яткан, аяклары йөрмәгән. Хәзердә бер якка янтайбрак атлауына игътибар иткән иде шул Хәния. Кияүгә чыкмыйча карт кыз булып калган берәү авырып яткан Шакирны кызганып үзенә сыендырган. Һич авырсынмыйча тәрбияләгән, аягына бастырган. Үзен генә карап җиткерә алмаган, түбә кырыеннан шуып төшкән боз астында калган ул хатын. Шакирның авыруы аркасында балалары булмаган. Озын кылышлар узып, җылы җәйгә аяк баскач, Шакир белән Хәния язмышларын бергә бәйләргә булдылар.
һич шиксез ике ялгыз йөрәкнең яраларын бәйләргә кирәк иде.